Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Идәннәрне ешрак юалар, астагы котларны дезинфекциялейләр. Коммуналчылар подъездагы тәртипкә игътибарны арттырды. Дистанцияны сакла, җәмәгать урыннарында 1 метрдан да якын килүчеләрне штрафка тарталар. Кызык та, файдалы да. Өйдә утыручылар онлайн спорт, онлайн дәресләр, онлайн кулинария үзләштерә. Дәвалау учреждениеләре айрым эш режимына күчте. Бу карар эпидемиологик хәлнең начар булуына бәйле рәвештә кабул ителде. Хәзер табибларның планлы кабул итүләре вакытлыча туктатылды. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Поликлиникалар коронавирус инфекциясы таралу куркынычын кимету максатыннан айрым эш режимына күчтеләр. Хәзер регистратурага узганчы керүгә һәр пациентның температурасын үлчиләр һәм кулларын антисептик чара белән эшкәртәләр. Пациентларны планлы тикшерүләр туктатылган. Прием пациентов осуществляется только по неотложным, экстренным показаниям. Острая боль, травма и другие неотложные состояния. Прием ведут терапевты, хирург, травматолог и дежурный гинеколог. Пациентов с температурой, явлениями ОРВИ и старше 65 лет обслуживаем только на дому. Температуралары пациентлар өчен айрым керү урыны бүлеп бирелгән, анда айрым белгеч кабул итә. Балалар поликлиникаларына килгәндә бирдә махсус график. Пока на период карантина, так сказать, то есть вся запись к специалистам на данный момент закрыта. После, то есть, снятия ограничительных мер запись будет сразу же открыта, а те, кто уже записался, но, к сожалению, запись была передвинута, мы будем всех обзванивать и приглашать на прием. Яңа эш режимы эпидемиология хәл яхшырганчы дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Коронавирус пандемиясы белән бәйле рәвештә җәмәгать урыннарын юарга гына түгел, дезинфекцияләргә дә кирәк. Чолода подъездларга айрым игътибар бирелде. Ишекләр, култыксалар һәм лифт төймәләре җентекләп эшкәртелергә тиеш. Эш барышы белән шәһәр мэры Наил Мәһдиев танышты. Тулырак хәбәрчебез материалында. 62-26 йортында кеше кулы тигән барлык өстекләр көн саен дезинфекция үтә. Баскыч култыксаларын, лифт төймәләрен һәм почта тартмаларын чистартуга подряд оешмалары белгечләре җәлеп ителгән. Они нам помогают обрабатывать, значит, первые этажи, лифтовые кабины, мусорокамеры. Югарырак котларны идарәче компания хезмәткәрләре җыештырырга тиеш. Гадәттә моны айга 2 тапкыр башкаралар, әмма эпидситуация белән бәйле рәвештә хәзер бу көн саен эшләнә. Состав обычный, дихлор, мы стараемся делать концентрацию несколько больше. Это вполне допустимо. Такая работа мы стараемся не меньше, чем 1 раз в день. Наил Мәһдиев билгеләп үткәнчә, подъездларны дезинфекцияләү коронавирус таралуны булдырмау өчен мөһим чара. Все это превентивные меры для того, чтобы мы не имели никаких проблем с коронавирусом. Ситуация под контролем, еще раз говорю. Вот одна управляющая компания, одна ведь управляющая компания получается у нас, да? Да, значит, более 100 подъездов, где обрабатывает. Поэтому сколько у нас за этот период обработана цифра общая есть? 8277 подъездов мы обрабатываем каждый день. Это все подъезды нашего города. Задача такая поставлена всем управляющим компаниям. 1 раз в день успеваем все обработать. Ну, конечно, желательно, чтобы было успевать 2 раза, но число их большое, но раз в день мы бываем везде. Подъездлар җыештырылмый яки начар җыештырыла икән, йортта яшәүчеләр коммуналчыларга мөрәҗәгать итәргә тиеш дип билгеләп үтте Наил Мәһдиев. Бу хакта шәһәр башкарма комитетына хәбәр итәргә яки торак инспекциясына гариза җибәрергә мөмкин. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Куркынычсыз метрны бузган өчен гражданнарга 15 000 сумнан башлап штраф янай. Россиянең баш дәүләт санитар табибы барлык гражданнарга да 1 метрдан да ким булмаган дистанцияны үтәргә кушты. Шул исәптән җәмәгать урыннарында һәм җәмәгать транспортында да. Искәрмә булып, бары тик җиңел таксида пассажирлар йөртү һәм багаж ташу буенча хезмәтләр күрсәтү очраклары гына санала. Дистанцияны бузган өчен штраф административ хукук бузулар кодексының 6.3 маддәсенең 2нче өлешендә каралган. Гади гражданнар өчен 15 000 сумнан алып 40 000 сумга кадәр. Гражданнар арасында дистанцияны үтәү турындагы карар санитария эпидемияләргә каршы профилактик чаралар исәбенә керә.
Kamaz zavodlары koronavirus orqasında bir atnadan soң жетіштіруіні яңартты. Іш орындарына персоналның 70%-тан артығы шықты. Жетекшілер қарары бойынша қызметкерлерінің бір үліші үйде шеттен тұрып ішлеу режимына көшірілді. Предприятияда дезинфекциялау бойынша шаралар өткерілі. Қызметкерлер шәхси сақлану шараларын кие. Һәм мұндай талаплар автогигант қызметкерлеріне генә түгел, КамАЗ тәэмин итүче барлык Россия предприятиеләренә дә куела. Исегезгә төшерәбез, автогигантның эшен яңарту турында карар узган атна ахырында кабул ителде. Шул арада илдә коронавирус шигенми. 6 апрельгә Россиядә 6343 кеше вирус юктырган. Татарстанда 2 көн тынлыктан соң тәүлек эчендә авырулар саны 16 кешегә артты. Чаллыда яңа очраклар теркәлмәде. Кайберәүләр эшкә чыга, күпчелек шәһәрдәшләр өйдә изоляциядә утыра һәм ни белән шөгыльләнергә белми. Буш вакытны ничек файдалы үткәрергә? Хәбәрчебез ачыклады. Так, первое упражнение приседания. Поехали. Выполняем спокойно. Колени смотрим, чтобы не выходили вперед. Фитнес-заллар эшләми, тик спорт белән өйдә шөгыльләнергә мөмкин һәм кирәк тә. Хәзер тренер белән дәресләр видео элемтә аша онлайн режимда уза. Сейчас на самоизоляции мы перешли на новый формат. Это онлайн-занятия, это видеозадания, которые мы отправляем спортсменам. И как показала практика, это достаточно хороший вариант поддержания спортивной формы. Четко сформируйте свой режим и добавьте немного спорта в вашу жизнь. И ваше настроение будет на высоте. Өйдә утырып матурлык салонына бару мөмкинлеге юк икән, борчылырга кирәкми. Чөнки чәчне матур тоту сүрләрен дистанцион рәвештә дә белеп була. Үз-үзеңне изоляциялау вакытында осталар онлайн режимда дәресләр бирә. Кто, как не мы, знаем, что красивыми хочется быть всегда. Даже сегодня я себе их сделала. И уже такое настроение супер классное. Научу подбирать стайлинги, температурный режим, использовать любые подручные материалы. Кулинария, рәсем, шигу буенча күп кенә мастер-класслар хәзер онлайнга күчә. Бу видео дәресләр генә түгел, чөнки бирдә сорау биреп укытучыдан мактау алырга да була. Каллиграфиядә актуальләшә бара. Каллиграфия – это искусство красиво писать. Я с помощью обычной гелевой ручки, с помощью обычной шариковой ручки научу вас красиво писать и создавать вашему шрифту объем. Иң мөһиме аралашуны онытмаска кирәк ди психологлар. Тыңлагач, укыгач дусларына яки якыннарына шалтыратырга һәм үз һич кичерешләрегезне сөйләргә яхшы. Лилия Гатина, яңалыклар. Бу сезгә әзерләнгән соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.